Siz de ишетәсезме? Биләр тавышы килә. Адресен әйткәндә, сәләтлеләрнең тавышын ишетергә мөмкин биредә. 1994 елда башланган сәләт хәзер аерым бер дәүләт дияргә мөмкин. Аның ичендә булган һәрбер аланның үз тарихы, үз җырлары, үз традицияләре, үз әлемнәре бар. Һәм әле алга таба алар тагын да ныгыячак һәм үсәчәгенә шикләр юк. Без хәзерге вакытта Сәләт Биләр форумда. Биредә 1997 елдан алып сәләт җыены үткәрелә. Һәм монда сәләтлеләр үзләренең көчләрен сынарга, тагын бер тапкыр аралашырга һәм рәхәтләнеп күңел ачырга җыеналар. Без җанлы сәләтнең шундый табигый студиясеннән сезне Сәләт Биләр форумда сәламлибез һәм чын мәгънәсендә сәләт мөхитенә чумарга ярдәм итәбез. Әлеге күпергә карап торам да үземнең беренче тапкыр сәлкеш булып биләргә килгән вакытым искә төшә. Ул шундый ничектер дулкынландыргыч иде. Чөнки син аннан үтәсең һәм ул теге якка бу якка чайкалан дидер курку хиссе барлыкка килә күңелдә. Ләкин форум территориясенә керү теләге көчлерәк. Һәм син үзеңнең бөтен куркуларыңны җиңеп монда аяк басасың. Ничектер сәләт җырларын ишеткәч, таныш аланнарның сөйләмнәрен ишеткәч, күңелгә рәхәт булып китә. Һәм син инде курка-курка алып күпердән кергәнеңне онытасың. Сәләт белән бәйле истәлекләр алар шундый күп һәм нидә генә түгел. Сәләттә булган һәрбер кешенең искиткеч зур бер китап язарлык кызыклы вакыйгалары бар тормышында. Һәм хәзер без тагын бер сәләтле кешенең сәләт хисләре турында белербез. Карыйбыз. Сәлам дуслар, сәлам сәләт. Минем исемем Ислам Абуй Валеев, мин Малси Music. Һәм мин беренче тапкыр сәләткә 2006 елда эләктем. Ул сәләт
Раушан аланы иде. Мин аңа кадәр дә җәйге лагерьларда булганым бар иде. Ләкин бу ниндер яңа тәҗрибә иде. Бу мөхит миңа бик нык тәэсир итте. Мин башка кеше булып кайттым өйгә. Шунда ук әти-әнигә әйттем. Мин тагын сәләткә барам. Һәм 3 көннән соң без поездга утырып, Сәләт Аршан аланына киттек. Диңгез буена, Анапа шәһәренә. Анда минем әйдәманнарым Ришат абый Хасанов һәм Резда апа Шириева иделәр. Шулай ук ул алан миңа бик нык тәэсир итте. Мин гомумән Сәләтне яратып, аннары соң инде минем башланды. 2007-дә мин тагын Раушанга бардым. Анда язгы сессиялар, көзгө сессиялар. Аннары соң әйдәманнар мәктәбен үтеп, мин әйдәман булдым. Шулай Раушан аланында мин өлкән әйдәман булдым. Директор буларак бардым. 2014-тә миңа Гүзәл апа Усманова шылтыратып чакырды мине оештыру комитетына, форумның оештыру комитетына. Һәм мин арт-директор булып, мәдәни программа җитәкчесе булып бардым. Шулай ук без Зарина апа Вилданова һәм Илгиз абый Шәһрәзиев белән форум җырлары яза башладык. Һәм гомумән шулай бик нык тыгыз элемтәдә минем тормышым бара Сәләт белән. Шуңа күрә Сәләткә рәхмәт. Хәзер инде минем кызым да милли 6 яшьлек кызым. Шулай ук Сәләттә катнаша балалар өчен проектларда. Рәхмәт Сәләт, яшәсен Сәләт. Һәм барызга да сәлам һәм күп иттереп кемне 2006 елда Раушанда һәм Аршанда булган сәл кешеләргә, әйдәманнарга аеруча сез мине карасагыз, сезгә зур кайнар сәлам. Рәхмәт Сәләт, яшәсен Сәләт. Безнең табигый студиябызда менә шундый җанлы Сәләт студиясенә килеп җиттек һәм безнең кунакларыбыз бирде. Әйдәгез әле көчле алкышлар белән аларны сәламлап алыйк. Шундый күп кунак булганы юк иде әле дөресен әйткәндә безнең студиядә. Бик шатмын сезне күрергә. Ничегрәк сезгә биләр? Сагынып килдегезме? Биләрне сагынмыйча килеп булмый бит монда. Ансы да дөрес. Ансы дөрес. Әлбәттә сагынып килдек. Дөресен әйткәндә әле уйлап кайттык. Теге елны без кайта алмаганбыз икән. Монда кайтабыз дип сөйләшәсез бит, дөрес әйтәм. Дөрес һичшиксез кайтабыз дип сөйләшәсез. Бу елны менә кайтырга безгә туры килде. Һәм инде үзгәрешләр дә бар сыман бер яктан, икенче яктан без моннан китмәдек тә сыман гомумән һәр вакыт монда теге инде 20 ел һәр ел монда булгач шундый җылы хисләр белән кайттык. Син дә шулаймы Язгөл? Мин дә шулай килешәм Сәләт биләрне. Ел буе сагынып торасың. Әле кызлар белән сөйләшкәндә кызлар башта бармыйбыз диделәр, мин әйтәм, әле биләр менә киләсе елга гына булачак, әле ел буе сагынып көтәсе булачак кызлар, әйдәгез барабыз дип менә шулай җыенып килдек. Шунда да биләр җибәрми. Менә беренче тапкыр биләргә килгән вакытыгызны хәтерлисезме? Ничегрәк булды ул? Сез ышанмассыз, но без әле генә 5 минут элек ашаганда шул хатирәләрне искә алып ашап утырдык тәмләп. Ашагач бит теге шундый берләр турында уйласында була. Без Язгөл белән менә әле генә беренче тапкыр очрашкан ноктаны билгеләдек. Ул шундый сәхнәнең туры юл китә бит әле. Шуның уң ягында 42-нче метрда Сәләт Раушанның палаткасында без Язгөл белән таныштык. Хәтта аның урыны да билгеләп. Урында, чөнки без анда мәхәббәт турында сөйләшкән идек. Хәтта безнең арада мәхәббәт юк иде ул вакытта. Мәхәббәт кагыйдәләре турында. Вот шундый. Мәхәббәтнең кагыйдәсе, төп кагыйдәсе нинди сезнең? Төп кагыйдәсе бик гади, аны әле генә менә Җәүдәт абый Әдип Әлмир безгә су янында сөйләп бирде. Сезнең соравыгызны көтеп алдан җавап бирде. Ул әйтте, мәхәббәт булса, бөтенләй бер бара. Мәхәббәт туктаган җирдә, всё, саргаю, эш бармый, туктый, үзеннән-үзе бер-бер эшләй алмый, ягъни мәхәббәт ул шундый маховик, вечный двигатель, перпетум мобиле. Һәм менә аның иң төп бу теге кагыйдәсе дә түгел, бу аның иң төп җисеме. Җәүдәт абый аларны кызыграк итеп әйтте. Ул әйтә,
Бүтін сұрауларға да бір жауап, ол мәхәббәт. Менә бит ничек матур. Җәүдәт абый әйтә белә, асылына төшеп әйтә белә. Шуңа күрә чыннан да менә без дә бит нәкъ менә биләргә һәм сәләткә мәхәббәт булганда сезнең белән монда утырабыз бит әйтсәм дә була. Ничек сезгә менә гомумән асыл гаилә җыены? Ул турыда сөйләшеп китик әле. Без сез иртәгә шушы атмосферага чумачаксыз һәм гомумән инде килгәнегез бар. Сәләт гаиләләр белән аралашу. Әлеге проектның әһәмияте нидә ничек уйлыйсыз? Мондай сорауларга инде минем күбрәк хатын җавап бирә, әйдә аңа сүз бирик. Бүтән җаваплык сезнезгә төште. Асыл гаилә җыены. Хатын кызлар система вот. Менә бит иш адамга ярдәм итеп тора. Менә хәзер У микрофон. Без шатырга килеп кирдек, анда мастер-класс барадыр шәҗәрә төзү буенча. Килеп кирдек, балалар җыелган. Әйтәм, бу Ләйсән Әсхатованың кызы, монсы Тимурның кызлары, монсы менә бүтән менә мин аны һәр вакыт уйлыйм инде, ничек бала шул кадәр әти-әнисенә ошаган була дип. Менә хәзер әти-әниләрен күрмәсәң дә, алар әти-әниләр янында булмасалар да, шул кадәр әти-әниләрнең үзләре балада укыла. Чынлап та аларда танып алырга мөмкин. Танып алырга мөмкин, әйе. Һәм шуңа күрә бу инде менә карыйсын, башта без бала булдык, без үстек, менә безнең балалар ул шулай нәселдән нәселгә күчеп килүче, ул физик үзгәрешләр генә түгел, физик чалымнар гына түгел, ул менә безнең хисләр дә шулай балалардан балаларга күчә. Сәләткә кайтуда бит менә без кайтадырык бала булып, киләдерик бала булып, хәзер менә олылар булып кайтабыз. Безнең балалар хәзер инде сәләткә бар вакытлары җитә. Ул менә шундый күңелле моментлар һәм менә шундый проектның булуы. Әле бит ул безнең балалар үсеп аларның балалар да барачак сәләткә ала бирсә. Һичшиксез. Күз алдыгызга китерегез, и уже ничә нәсел, ничә поколение менә шулай итеп сәләттә булачак дигән сүз. Һәм бу һичшиксез бик шатлыклы, бик кызларның да безгә аралашулары килеп тора. Бик күңелле проект дип уйлыйм. Әйдәгез кызлар белән сөйләшик. Сезгә ничек сәләттә? Рәхәтме сезгә монда? Нәрсә эшлисез сез? Монда ни эшлисез? Әйе, менә шулай оялып куйдылар инде алар. Бераз гына. Яларны ялгыш актриса булып китмәсеннәр дип камерадан куркырга өйрәттем кичкенә. Менә бит. Мин беләм, кино өлкәсе ничек авыр фән, шуңа кермәсеннәр өчен камера белән куркытам. Өйрәнмәсеннәр шуңа күрә. Үлгәннәрне язып. Менә бит бу ясалма түгел, әшин күлү, шулай шаярып калдык беразны. Бу поставленный кию әлбәттә. Мин аңа түлим. Сез инде димәк өйрәтеп куйгансыз. Айырым билгеле бер очракларда ничек көлеп тә булган. Әлбәттә. Менә кино турында сүз кузгаттык. Шута бушны. Мин кузгатмаган идем. Кузгаттыгыз. Кузгаткач, әйтегез әле, гомумән сезнең менә шушы кино өлкәсендә шактый зур уңышларга ирешүгезгә сәләт нинди роль уйнады, ничек уйлыйсыз? Дөресен әйткәндә, монда әйтергә кирәктер теге ашыклап. Минем теге яшь чакта мәктәптән менә шундый теге Балташ мәктәбе дөньясы бар, гимназиясы, ул менә аерым бер мөхит, шундый менә без үсәбез, укыйбыз, кайтабыз, эшлибез, ашыйбыз шундыйракта. И кисәк кенә менә шулай сәләт мөхитенә эләгү минем баш мие өчен беренчедән бик зур стресс булды. Һәм шул стресс аша анда шундый үсеш барлыкка килде, чөнки бер табада гына кызып утырсаң, теге әлбәттә дөньяны күрмичә, теге баш мие шундый халәттә каладыр инде, монда килеп шуның кадәр сәләтле кешеләрне күреп, кисәк кенә менә шундый синең карашлар киңәя башлый бик каты, һәм син дөнья турында ниндидер үзеңә картина ясый башлыйсың, һәм кинога килгәндә иң беренче адымнар, иң беренче җиңгән кинофестиваль, иң беренче миңа кулга тоттырган камера, иң беренче миңа биргән компьютер для монтажа, бу барысында сәләттә булган хәлләр, һәм бу очрактан әлбәттә сәләтнең туп-туры менә шундый чып-чынлап очар канат бирде дип пафосно итеп әйтергә ярата, сәләт миңа очар канат бирде, күп кеше теге шулай дип әйтә, теге бәлки аңлап та бетермиләрне сән аңлатканы, но безнең очракта менә минем хәзер ничек кайда нинди профессиядә эшләвем, беренче адымнар, фестивальләр һәм үсеп китүем, һәм иң хәзер мин менә бик ихластан әйтәм, теге бу видеоны караган кешеләр шатырга тиеш моны дип түгел.
Менә монда кешеләр, мин хәтерлим, мин әле элекке вакытта бик сәер видеолар төшерәм. Алар, реально дурацкий инде, да, объективно әйтик, никуда, ни туда, ни сюда. Әле без карадык сезнең беренче төшергән Алла видеоларны. сакласын. Удалить срочно. Анда бар минем анда видеолар, но шул вакытта да, менә мондагы кешеләр, менә Җәүдәт абыйлар анда да, Тимурлар, анда ниләр, менә шундый, алар нәрсәдер күреп менә бу видеоларда, ул вакыттан миңа бик җылы, шундый тирән комплиментлар әйтергә яраталар. Причем алар аны бик теге ихластан һәм теге грамотно итеп әйтә беләләр иде теге. Теге туры китерер өчен генә түгел дә, туры китерер өчен түгел, но алар мәгълүм итәргә, о, там Тарантино килде. Хотя что, как мен теге үзем аңлап бетермим, в смысле Тарантино, просто нидер уеннар. Но мин аңлыйм, что шул сүзләр сине менә шулай әкренләп башыңа кереп утырып, и нәтиҗәдә вот менә мин беренче тулыметражлы фильм төшерүгә кадәр ышанып бетмидем, что это возможно мәсәлән, да. А потом шулай килеп чыкты, мин аңлыйм, что монда йөри торган кешеләр, алар алдан күреп шулай уже ниндидер этәргечләр биргәннәр, и монда шуннан да шундый вклад аны әйтеп бетереп булмыйдыр шуны әйткәндә, һәм әлбәттә иң кинодан күпкә өстенрәк һәм тирәнрәк тора торган шундый базовый вклад әлбәттә безнең Язгөл белән шашуыбыз, менә 37 метр тор сәхнәдән хәтерлисез дә, палатка уң якта. Аннары Сәләт Италиядә безнең менә шундый бик якын аяшып. Но Сәләт тырышты инде безне кавыштырырга там. Прагага алып барып карады, анда монда алып карап карады, төрле җирләрдә. Вот Италиядә анда без шансов теге Венеция, лодкалар, анда шундый моторлык, биналар, су и бум, баш китте сходу просто. Демәк, Сәләт сезнең тормышта тулысынча интеграция мощный, конечно. Искиткеч роль уйнаган һәм ул алыштыргысыз. Сәләткә кайтасы килә бит инде мине безнең, менә сез хәзер дә Сәләттә иң беренче тип Сәләткә тартып тору кеше нәрсәдә? Менә сезнең гаилә өчен. Шундый менә катлаулы сораулар сезнең өчен яңгырый. Менә куя аласызмы? Язгөл белән вакыт тавышлар инде. Миндә уйлыйм просто. Мин микрофон суздым, но мин үземдә уйлыйм. Тартып тору кеше. Ой, тартып тору кеше. Биләргәме? Әллә Сәләткәме? Сәләткә гомумән. Сәләткә гомумән. Ул инде әлбәттә менә бу Биләр фестивале. Биләр сүзе, ул инде менә Сәләт белән ассоциация туры. Чөнки анда изге чишмә булсын, тау булсын, нәрсә дисәләр дә, теге нәрсә, Биләрнең асылы менә шул Сәләт белән бәйле. Беренчедән һәм икенчедән әлбәттә ул Җәүдәт абый. Җәүдәт абый менә әле генә сөйләде инде, мин инде хәлемдә кирәкми дә ди. Анда теге Сәләтне булай да беләләр инде. Ничектер шулай әйтте дә, менә безнең поколение өчен. Ул беренче чиратта ул Җәүдәт абый. Җәүдәт абый Сөләйманов, Җәүдәт абый ул безнең әти дә, ул безнең дуста, ул безнең менә кеше дә әйтте, ул безгә ышанды. Мин аны менә хәзер сөйли башласам бик күп инде аның сөйләгән историялары, менә ничек ул балаларга ышана. Менә мин хәтерлим, 8нче класста мин килдем Сәләткә. Ул менә безне җыеп алды, без китә торган җирдән инде. Ул әйтте, менә без Татарстан буйлап менә асыл ташлар җыйдык ди. Менә бу асыл ташлар ул асыл ташларны җыйдык ди. Менә ул асыл ташлар ул менә сез диде. Менә шул вакытта сез уйлап карагыз, менә 8нче класста әле теге шундый переходный возрастта булгандыр инде, үз-үзеңә ышану көче дә юк инде, менә ничектер син югалып калган вакыт, һәм шул вакытта менә Җәүдәт абый шундый сүзләр ничек белеп әйткән ул, менә каян белгән ул, менә балаларның психологиясын каян белгән ул. Менә шундый историялар бик күп инде на самом деле теге сөйли башласаң, һәм шуңа күрә минем өчен Сәләт ул иң беренче чиратта Биләр, икенче чиратта ул Җәүдәт абый. Әдип Әлмир үзенең киңәшләре белән һәрвакыт безгә ышануы белән дә безне тартып тора әлеге урынга. Ишәт абый, сезнең өчен? Слушай, минем өчен ул яшьләрнең менә шундый роботлар дип алсак, мәсәлән, яшьләр роботлар. Ягъни мәсәлән, бәлки даже шундый бу ферма ди. Майнинговый фермалар була бит шундый. Криптовалюта топлый торган.
Бу мәсәлән, бу тоже ферма деймендә яшьләрнең тоже энергиялары бар бит инде, алар аны генерируют. Ошыйлар бер-берсе белән анда элемтәгә керәләр, аралашалар, гашыйк булалар, там нитәләр, җырлыйлар. Ялар шундый энергия чыганаклары и бу энергия бит инде кайдыр китә. Ниндидер менә тормыш проектларына, ниндидер Татарстан проектларына монда булып үскән кешеләр менә шулай үсеп аны кайдыр туплый, үз ниләрендә, тормышларында чыңа ашыран итә. Минем өчен менә бу шундый яшьләрнең энергия чыгару һәм туплау һәм шул энергияны ниндидер дөрес юлларга борып җибәрә торган шундый кызыклы җир булып күренеп тора. Менә шул җир белән тарта, мин кайтам, менә әлбәттә мин кешеләр карга ярдәм да. Теге режиссер буларактар инде бәлки мин менә просто авыз ачып кызыклап карап йөргән. Менә хәзерге яшьләр нинди нәрсә турында алар сөйләшәләр, кайда карыйлар алар. Особенно теге болында, теге бик сирәк күренә торган әйбер бит инде ул. Болын, тип-тигез, монда яшьләрнең теге юк киртәләре, бүтән лагерьдалардагы кебек, анда теге ток суга торган, анда очлы кадаклы иркенлектә, теге куелган вроде, но теге бер монда иркенлек, чикләүләр юк, һәм бу миңа калса балаларга бик шундый шәп йогынты ясый. Теге чыктың, күк, монда урман, монда елга, монда чиксез шундый дәрья, һәм кешеләр, шундый яхшы кешеләр, һәм миңа калса бу менә шул мине тартып тора, менә бу яшьләрнең менә шундый мөхиттә булуы, үсүе һәм аларның ниндидер психологияларын шулай бик кызыклы итеп менә монда формула шул. Менә бит ике җавап һәм икесе дә бер-берсенә охшамаган, ләкин берләштереп торучы бер нәрсә, ул да булса безнең яраткан сәләтебез. Шундый рәхәтләнеп аралаштык сезнең белән. Бик зур рәхмәт шундый кызыклы сорауларга җаваплар өчен һәм кызыклы әңгәмә өчен. Һәм менә без режиссура турында сөйләштек, безнең балаларыбыз да үзләрен шундый яшь режиссерлар итеп сынап карыйлар һәм аларның кызыклы видеолар төшә торган форматы бар, ул да булса кара әле дип атала. Хәзер без сезнең белән саубулашабыз. Прожарка. Шул арада карыйбыз балаларның яңа рубрикасын. Кара әле дип атала. Карыйбызмы? Әйдәгез карыйк әле. Кара әле. Наил абый. Сәлам, дуслар, сәлам. Карагыз әле. Мин дәрестә. Кара әле, сәлам Руфия. Кара әле. Баскетбол. Кара әле, сәләт кафега ашарга килдем. Сәл кешеләр, кара әле, чәй ичәм. Кара әле, сәләт сторга мерч алырга килдем. Кара әле, нинди кызык лекция булмый. Кара әле, Батыр буш вакытта. Кара әле, мин ашарга барам. Кара әле, форумда иң тәмле обедлар. Кара әле. Каралтай. Кара әле, палаткадан чыгам. Кара әле, сәләт стордан яңа текә футболка алдым. Кара әле, Батырда быел яңа логотип. Кара әле, дөнья яшел төстә. Кара әле, кызлар бию кабатлыйлар. Кара әле, шәмшек бара. Кара әле, бу кызу җәй һәм аяз күк. Кара әле, нинди матурсан. Кара әле, Батырда иң көчле егетләр. Кара әле, нинди матур ай. Кара әле, Батырда кәбестә. Балалар булдыралар да инде. Шундый яратып карыйм әлеге рубриканы. Шуңа күрә уялып тормагыз, үзегезнең видеоларыгызны юллагыз һәм без сезне һичшиксез җанлы сәяхәт эфирында күрсәтәчәкбез. Әле видеоларга түгел, комментарийларда юллый аласыз. Без аларны шулай туры эфирдә яңгыратачакбыз. Уялып куркып тормагыз, күңелегездә булган барысын да языгыз, сәләт хатирәләре белән бүлешегез. Һәм инде һәр вакыттагыча безне карарга онытмагыз. Без әле видеоны караган арада безгә Сәләт яшьләр үзәге директоры урынбасары һәм Сәләтле җәй үзәге җитәкчесе, аланнарның җитәкчесе Аяз абый Ханафин кушылды. Аяз абый, сәлам. Сәлам барыгызга да.
Менә шулай итеп алкышлар белән сине каршы алдылар. Аяз абый, кара, син форумга инде быелгы җәйдә 3нче тапкыр кайтасың, юме? Быел, Быелгы. Син сагынырга өлгерәсеңме форумнар арасында 2нче форумны? Мен форумнар арасында хәтта өйдә дә булырга җитешмим, шуңа күрә минем җәйге тормышым ул аерым бер деген ниндидер аерым форумнар түгел, бер озын шундый марафон, бер шундый форум дип әйтим. Ләкин форумнар, менә һәрберсе алар төрле юнәлеше, ләкин синең өчен алар нәрсәсе белән аерылып торалар? Иң беренчедән менә булай дип җавап бирәм. Иң беренчедән һәрбер форумга төрле балалар килә. Һәм без һәр вакытта да сәләттә әйтәбез бит инде. Сәләттә атмосфераны һәрбер менә сәләттә булган кеше тудыра. Һәм әлбәттә нинди балалар килә, атмосферада шундый. Менә алый хәзерге форумда монда безнең төп аланнан җыелган шундый көчле, нык балалар килгәннәр һәм әлбәттә монда кайсыдыр яктан ниндидер теге конкуренция да күренә. Икенче яктан карасаң, алар күбрәк бер-берсе белән танышырга телиләр. Шундый бик теге актив атмосфера дип әйтим. Әгәр дә икенче сменаны карасаң, иҗат форумын карасаң, анда инде әлбәттә шундый һәр вакытта да иҗади кайсы якка карамасаң да, хәтта әйдәманнарны да карасаң, бөтенсе дә иҗади һәм монда һәр вакытта да ниндидер шундый атмосфера дип әйтимез, инде шундый бик җылы һәм актив дәрәҗәдә бара торган хәрәкәт, һәм ул бик тә үзеңә дә сизелеп тора. Әгәр дә 1нче, 4нче, 5нче форумнарны карасак, алар инде гомумән бөтен. Монда барлык районнардан төрле төбәкләрдән балалар җыела һәм аларга ничек, күбесенә сәләт ул теге таныш түгел әлегә. Һәм алар башта ничектер теге карыйлар, башка балаларны карыйлар, сәләт белән танышалар һәм инде смена азагына шундый теге бум була дип әйтим. Һәм алга таба да аларның сәләткә кайтасы килә. Һәм инде алдынгылар белән форум ул шулай аерым бер тарих, узган елны башланган тарих һәм монда күбрәк менә ул күбрәк 3нче форумга ошагандыр монда, чөнки сәләттә күп кенә балалар булмаса да, шул ук вакытта алар үзләренең төбәкләрендә, районнарында бик актив эш алып баралар һәм монда шундый теге шәп синергия җыела дип әйтим. Һәм менә шуның белән иң беренчедән минем өчен форумнар аерылып тора. Һәм әлеге форум ялгышмасам саннар һәм география буенча да аерылып тора. Дөрес әйтәме? Әйе, дөрес. Бу әгәр дә географияга карасак, бу иң зур форумдыр. Монда чөнки теге аланнар аерым бер төбәкләрдә булсалар да, алар күп түгел, 6-7 алан, тик бу аланнарга җыелган балалар, алар Россиянең бөтен якларына җыелганнар. Хәтта анда Сургуттан килгән балалар бар, Казахстаннан килгән балалар бар. Һәм бу әлбәттә безнең өчен бер яктан карасаң бик зур җаваплылык, чөнки алар кайтырлар, сәләт турында сөйләрләр һәм алардан карап инде сәләт өчен инде бәя бирәчәкләр башка балаларда. Һәм икенче яктан карасак, балалар өчен, әйдәманнар өчен бу шундый зур мөмкинлек, чөнки әгәр дә кайдыр физик яктан бара алмыйсың икән, син алар белән аралашып, танышып, үзең өчен инде яңа мәгълүмат туплай аласың. Һәм кем белгән, бәлки берничә елдан алар инде чыннан да теге дуслашып, бер-берсенә төбәк-ара шулай кунакка да йөриләр. Чынлап та тора бара, бәлки менә шундый дуслык җипләре аларны шулай бик ныклы итеп бәйләп куяр бер-берсенә. Алла бирсә. Менә син бит инде үзең дә юлыңны сәләттә сәлкеш буларак башлаган кеше, име? Бармы син яраткан аланы? Шундый провокацион сорау бирим әле үзеңә. Беренчедән әйтеп китим, мин берничә көн элек санадым. Бу минем юбилей икән. 13 тапкыр мин биләргә кайтам. Котлыйбыз Аяз абыйны шул күңелдән, Фәрин. Кичкенә генә юбилей. Сәләтнең дә юбилей, синең дә юбилей дигән. Әгәр дә бу сорау провокацион икән, мин теге турыдан-туры җавап бирәм дип әйтим. Минем өчен әлбәттә йөрәктә калган ике иң якын аланым бар. Беренчедән ул әлбәттә Сәләт Раушан аланы, минем иң беренче сәләткә юл атлаган аланым, һәм хәтта сары галстукны да мин анда алдым 2016 елда. Һәм инде сәләтнең ничектер икенче ягын күрсәткән, сәләттәге нинди була ала икәнен күрсәткән, районнар белән таныштырган алан, ул әлбәттә Сәләт Гайрәт. Һәм мин күп еллар анда булдым. Һәм беләсезме, монда
Ике төрле. Мин Раушанга килдем, гайрәттә үз юлымны дәвам иттем, һәм аннары барыбер Раушанга кайттым директор буларак. Һәм алар өчен минем барыбер ничектер теге бер тигез һәм әлбәттә һәр вакытта да минем йөрәктә алар бар. Һәм хәтта хәзердә балаларның җитәкчеләре белән без элемтәдә торабыз. Кайберләре өчен җырлар язабыз, кайберләре өчен теге ничек әйтим, консультация буларак бирәбез дип әйтим инде. Чөнки күп еллар элек анда булган булсаң да, барыбер алар өчен ничектер җан атасың, һәр вакытта да башың белән ул алыннар белән. Бармы яраткан сирәнең син миндер? Менә шушы аланнардадыр яки гомумән сәләттә бар да син яраткан сирәнең? Алар шундый күп хәзер, аларның үзенчәлекле, ләкин менә бәлки күңелгә кергән берәрсе бардыр. Минем балачактан калган бар. Мин менә сәләттә булганнан. Менә ул хәзер ялгышмасам 17нче еллар иде. Һәм ул вакытта безнең биләргә килә иде сәләт бөгелмә аланы. Һәм сәләт гайрәт һәм бөгелмә аланы арасында шундый бик җылы атмосфера иде. Без хәтта үзебезне бугай дип йөртә идек. Менә бит ничек. Һәм һәр вакытта да безнең сүрән батыллар бара иде. Алар теге безнең әйдәманнар менә булай иттереп уйлап табалар иде сүрәннәр һәм без шунда кычкырыша идек, шундый бик рәхәт иде. Һәм аерым алар өчен әзерләнгән сүрән бар иде. Ул иде бик озын, без аны бик озак өйрәндек. Хәтта мин аны хәзер бәлки искә төшерә дә алырмын. Кызык. Кара каршы торабыз, сәлам, мин бик ашыктым. Һәм әзер бүләргә синең белән үз ашымны, бөгелмә гайрәтне хыялын чынга ашырдык. Кара без ике алланы бер гаиләгә тоташтырдык. Бүген тоташтырдык, бугай тоташтырдык. Бөгелмә буаны бер күңелгә оештырдык. Син давамчысы, минем кулларымның башын, син минем бөтен йөрәк яраларымны ямаштырдың. Бу бер рэп булды дисәм дә була, бик шәп, хәтта шушы вакытка алып кайткан шикелле булды. Һәм Аяз абый, син әлеге форумнарда иң күп булучы кешеләрнең берсе буларак синнән сорыйм әле. Форум шәп үтсен өчен синнән 3 төп киңәш. Онытылмаслык булсын өчен. Онытылмаслык өчен 3 киңәш. Балаларга димәк инде. Балаларга һәм гомумән монда килүчеләргә кемне форумга аяк. Мин теге 3 кайсыдыр шарт булар, кайсыдыр киңәш булар. Беренчесе ул бу форумга мин үз дусларым белән генә йөрим дигән фикер белән килмәскә. Әгәр дә син форумга киләсең икән, мин менә форумнарга яисә төрле аланнарга бик ярата идем бер үзем килергә. Бер кешене белмичә, чөнки минем өчен ул һәр вакытта зур мөмкинлек иде күп кенә яңа танышу, яңа дуслар табу. Һәм менә хәзерге вакытта тирә-якта булган минем һәрбер дуслар, алар минем сәлкеш вакытында бер аланда булган, бер төркемдә булган кызлар, егетләр. Һәм минем өчен бу бик мөһим дип әйтим. Икенчесе, ул теге атмосфера ягыннан түгел, бу күбрәк теге сәламәтлек ягыннан дип әйтим инде. Һәр вакытта да үзеңнең кайфыңны, үзеңнең сәламәтлегеңне карап йөрергә, чөнки кай вакыт барбер син теге арасың һәм әгәр дә бер көнне сүнеп китсәң дип әйтим инде, 4 көнең югала. Һәм шуңа күрә теге су эчеп һәр вакытта да баш киемеңне киеп йөрү ул бик мөһим. Һәм өченчесе ул сәләтне аңлау һәм татар телен ярату. Әгәр дә син менә монда чыннан да шул фикерләр белән киләсең икән, син бу җирдән көч аласың, ләззәт аласың һәм өйгә кайткач та һәр вакытта да монда кайтырга телисең. Чөнки сәләтең менә төп үзенчелеге ул бит инде әлбәттә татар теле, татар мәдәнияте һәм аңа омтылу, аны яратырга тырышу дип әйтим. Һәм мин теге бик ышанам дип әйтим инде. Бу форумнарга нәкъ менә шундый балалар килә дип. Һәм әгәр дә менә шундый максат белән киләсең икән, синең форумың бик кызыклы, бик матур узачак дип уйлыйм. Миңа калса, бу киңәшләрне һәрбер сәлкешкә дә, хәтта оештыручыларга да бөтен кешегә истә калдырырга киңәш итәр идем мин. Шундый рәхәтләнеп сөйләштек Аяз абый синең белән. Һәм инде хәзер безнең бераз гына вакыт бар, һәм шушы вакыт эчендә без сезгә укыту программасын ничек барганын, ничек узганын сөйләп бирербез. Аяз абый белән без әлегә саубуллашабыз. Ничек бар шулай карыйбыз укыту программасын, ничек уза икән бездә? Көч беләсезме кайда? Сәләт белә форумның укыту программасында. Әйдәгез, карыйбыз.
Güzel. Nindi derske keldik, siz ham нәрсе эшләргә өйрәтләр монда. Барс медиа турында сөйләшәбез. Концертлар турында ничек организация ничек була. Без монда гомумән өйрәтәбез ничек концертны оештыру мәсьәләләрен сөйлим, менә ничек артистлар үзләрен тота, сәхнәдән тыш, сәхнә ортында ничек алар гомумән яшиләр, гади кешеләр малар, гади кешеләр түгел микән алар гомумән менә шундый серләрне ачам балаларга. Я им поставила задачу, чтобы они разделились на команды и попробовали от проблемы, цели и так далее создать свой проект. Нинди проект булачак бу сезнең? Медицина турында. Медицина турында. Димәк, сез булачак табиблар безнең. Әйе шул. Менә бит бик зур эшкә тотынгансыз. Ничек сезгә форум ошыймы монда? Әйе, бик ошый. Нәрсә ясыйсыз сез монда? Нәрсәгә өйрәнәсез? Без муз кафе ясарга телибез, чөнки музыкантам негде выступать. Биләрдә ачасызмы үзегезнең музыкаль кафегызны? Уйлыбыз әле кайда ачырга. У нас есть классная группа, вот они, и они не знают, где выступать. Эти две проблемы мы соединяем и получаем музыкальное кафе. Ничегрәк дәресләр сезгә? Рәхәтме дәресләр вакытында? Сидим, смотрим, стоим, мониторим. Синең тавышың реально бөтен ноталар буенча йөри. Рухият анының төп фишкасы. Лиловая! Понтовая! Рухия! Нәрсәләр ясарга өйрәнәсез монда? Браслетлар. Ой, да мин дә киеп карыйм әле. Матур икән. Минимализм. Ой, миңа калса бик килешә. Киләсе елга Сәләт сторга кертеп җибәрергә кирәк әлеге браслетларны. Ничек уйлыйсыз? Әйе, обязательно. Әйе. Башы шәп. Нинди аланнан сез? Сабадан. Сабалар менә шулай итеп күрсәтәләр име, менә. Кыш кайдасың, кыш кайда, кыш кайдасың, кыш кайда, кыш сабада, кыш сабада, кыш сабада, кыш сабада. Сез дип кенә иң яраткан әйләмә. Әндүз абый. Әндүз абый. Әйе. Исламия апа. Бөтенесе менә шулай дип җавап бирергә кирәк аны. Нинди алан синең яраткан аланың? Минем яраткан аланым бу Биләр каласы. Монда мәңге каласыңмы? Әйе, әлбәттә. Чөнки бу Биләр каласы. Менә алар безнең киләчәгебез, бәләкәчләр. Без бәләкәч, булар без сәлкәш үскәч. Без бәләкәч, булар без сәлкәш үскәч. Ничек сезгә сәләткә ошыймы? Ошый. Нәрсәләр эшлисез монда? Уйнайбыз. Без җырлыйбыз. Без биебез. Укып беткәч ашарга ярый диләр. Сәлкешләр үстергән үләннәрне ашый, алга таба дәвам итәбез. Уку-көтү программасын ничек күңелле барган искә төшкәч, шундый рәхәт булып китте. Тагын бер тапкыр барлык остаханәләрдә, дәресләрдә, тренингларда булырга өлгердем шикелле тоелды миңа хәтта. Һәм беләсезме, ахырда җырлаган менә бу без бәләкәч булабыз сәлкеш үскәч дигән җыр һаман кулакта яңгырый. Һәм әлеге балалар безгә килделәр һәм алар сезнең өчен махсус бер бик кызыклы видеоролик әзерләделәр. Әйдәгез әле карыйбыз. Сәлам, без асылташлар һәм бәләкәчләр. Һәм хәзер без бер кечкенә уен уйнап алабыз. Бу сумка. Бу музыкальная пластинка. Бу салфетка бал. Бу микроскоп. Бу точно салфетка бал. Бу сумка. Ручка. Начинушка. Кепка. Перышко. Похоже, бутага не деде так. Бу шундый әйбер, онда шулай әйтергә кирәк. Сәгать. Бу барабан. Пакет. Ручка.
Кепка, сумка, куртка. Безнең сәхнәдә утыруыбыз очраклыгына түгел, чөнки безнең студиябездә алда булса Сәләтнең күп кенә җырлар авторы һәм яраткан Ләйсән апабыз. Әйдәгез аңа сездә экран аша алкышлап алыгыз. Сәлам Гөлназ. Сәлам апа. Ничек синең кәефләр, ничек сиңа биләр җыр, ничек биләр форум? Биләр форум. Һичшиксез шундый рәхәт ул. Шундый якын ул. Шундый ул ничек дип әйтим, гөрләп тора. Ләкин менә беренче көнне килгәндә, биләр форумга менә битва хоров, хорлар ярышына килгәндә, миңа әйдәгез, менә монда узыгыз, штабка узыгыз, хәзер анда очрашабыз дип, мен әйтем, дөресен генә әйтегез, кайчан башлана, һәм мин шул вакытка килеп җитәрмен. Менә 1 сәгатьтән башлана, әйтәм, всё, минем 1 сәгатем бар. Мин 1 сәгать буе форум җире буенча сәлкешләр белән аралашып, анда эскәмиягә утырып, шушы мөхиткә чумдым. Әйе, һәм чыннан да шундый ул кыйммәтле мизгелләр минем өчен, чөнки без бит гел каядыр чабабыз. Без бит инде менә форумга килгәндә гел нәрсәгәдер, ниндидер мастер-класс булсынмы ул, концерт, ниндидер вакыйга, артыннан вакыйга, ә менә бераз тукталып, һәм шушы вакыйганы тоеп алу, ул бик тә кыйммәтле нәрсә, һәм мин шул 1 сәгатем форумның һавасын сулап алдым, һәм әлбәттә аның мөхитенә, инде аның искиткеч матур кичәләренә чумып, мастер-классларына чумып, балалар, сәлкешләр белән, әйдәманнар белән, оештыручылар белән аралашып үтә, һәм мин бик тә бәхетле кеше. Менә мондый мөмкинлек бар минем дә, минем гаиләмнең дә, һәм менә синең дә, һәммәбезнең шундый зур вакыйгага ниндидер бераз гына аяк басуыбыз, бик зур нәрсә инде. Шуңа күрә мин бик бәхетле. Мин дөресен әйткәндә бик сөендем сине жюри әгъзасы исемлегендә күрүгә, чөнки мин әйтәм, менә Ләйсән апа хәзер үзе иҗат иткән җырларны бөтенләй яңа яңгырашта ишетәчәк дип, ничегрәк сиңа яңа яңгырашны тыңлау ничек булды? Һәм үзеңнең беренче җырлар иҗат иткән вакытларың, Сәләттә иҗат ителгән җырларны хәтерлисеңме? Әлбәттә, Сәләттә иҗат иткән вакытларымны хәтерлим, ләкин менә хор ярышында яңгыраган җырлар, алар шундый заманча эшкәртелгән, алар балаларга ничектер үзләре дә җырлар да үзләре аларга дәрт өстәп биргән шикелле, һәм балалар үзләренең энергетикалары белән, үзләренең сәләтләре белән, хәтта менә күрәсең инде, кайбер бала ул бәлки спорт, олимпиада юнәлешендә ул көчлерәктер. Ләкин никадәр аның бирелеп башкару, менә бу җырларны, аның тырышлыгы, аның шундый саф, чиста итеп менә башкару, һәм никадәр менә апаларын тыңлап, һәрбер аның үтенечен башкарып чыгу, әйе, ул менә күзләргә яшьләр китерә торган мизгелләр. Һәм менә уйлыйсың, без бит инде төрле фестивальләрдә дә, конкурсларда, музыкаль конкурсларга йөрибез инде, жюри буларак. Ләкин монда башкача. Монда чыннан да синең билгедә куясы килми. Бер ниндидер бәялисе дә бер дә килми. Менә ул иң авыры. Менә аларга карап, алар белән бергә җырлап, аларга кул чабып, елмаеп, менә шулай утырасы килә, кычкырып, менә алар ничектер башкача инде. Ул башкача кабул ителә Гөлназ. Аны аңлатып та бетереп булмый. Бәлки читтән берәр зур дәрәҗәле профессионалларны чакыру, ул бәлки бер яктан кулайрак та, чөнки сез күңел белән чөнки бәялисез. Мин даже бәяли алмыйм. Ничек инде менә без алар аралашабыз, ничек инде аларга
белге қойып була. Менә карагыз, менә теге малай, ул ничек, менә ул авызын менә шулай тегеләй ачып, шундый тырышып бөтен сүзләрен әллә нинди сүзләрен өйрәнеп бетергән бит. Ул бит аны шундый үзенчә башкарган бит дип бик авыр бәяләргә. Шуңа күрә бөтенсенә дә максимум куяр идем дә, һәм шулай калдырыр идем. Бик ихластан җырлар дөресен әйткәндә балалар. Әйе, Гөлназ, бик ихластан җырладылар. Чөнки алар бит инде менә үзләренең шул сәләт мөнәсәбәтләре дә шундыйрак. Ул бит җитди, ул бит шундый кадерле. Аларның бит кемнәрдер беренче тапкыр килә, кемнәрдер ничәнче ел килеп, алар инде менә шушы мизгелләрнең кадерен белеп, шушы сагынып торалар. Һәм алар менә шул чараларда да булай гына түгел, кирәк диеп кенә түгел, алар шул мизгелләрнең кадерен белеп катнашалар алар. Бер минутын да бушка үткәрмәс өчен. Чөнки алар аңлыйлар, 18 көннән аларның аланнары тәмамлана. Шуңа күрә барысы да күренә, барысыны да сизелә. Бер яктан шундай ничектер мен ул балаларга карыйм да, рәхәт чаклар иде инде белән безнең дә, алар шундый рәхәт вакытка эләккәннәр. Әйдәманнарга да, кайбер әйдәманнарга карап алар инде шундый борчылып, ничектер менә шундый взволнованный. Әйе, 80% шулай. Кемдер шундый рәхәттә, менә шул и классика инде ул. Менә ике әйдәман апа белән абый, классик команда. Берсе шундый җиңелчә генә бөтен нәрсәгә ләззәт табып, икенчесе супер җаваплы. Шулай булмаса, булай булмаса, һәм ул бүгенге көндә дә шулай. Һәм менә һәрбер нәрсә турында бик узак сөйли алам инде мин, ләкин менә шунысын әйтәсем килә. Мин бик рәхмәтлемен. Минем яшь чагымда мондый мизгелләр булды. Һәм бүгенге көндә дә менә шул мизгелләрне тоярга һәм аларга бармак очы белән генә шулай тиеп, аларны да сизеп, алырга мөмкинлегем өчен мин бик рәхмәтлемен һәм мин бик бәхетле шуның белән. Хәзер әле менә без бүген төшергән вакытта шулай бәләкәчләр белән дә аралаштык һәм сезнең инде кызыгыз да, улыгыз да сәләттә һәм алар шулай иҗат дип янып яшиләр. Сез дә менә асыл гаилә җыенда шулай катнашачаксыз иртәгә. Гомумән, ниндирәк проект сезнең өчен асыл гаилә? Менә шул сәләт гаиләләр җыелу, берләшү сезнең өчен нинди әһәмияткә ия? Дөресен генә әйткәндә, ул бик мөһим проект. Без бит инде менә ияләштек, хәзер сәләттә сәл кешеләр бар, әйдәманнар бар, бар җитәкләр, җитәкчеләр, оештыручылар. Менә анда, никадәр вакытка кадәр инде ул ничектер бүленә иде, әйме? Менә шушы хронология дип әйтиммесең. Менә хәзерге вакытта это какой-то вот менә непрерывный процесска әйләнә. Шулай все замыкается, да, вот это все үзеннән үзе ул естественный, гади процесс. Әлбәттә, сәләттә танышкан әти-әниләрнең балалары килә, һәм ул балаларның да балалары аннары сәләткә эләгә. Һәм бу шундый матур процесс, ул шундый нечкә, шул ук вакытта көчле, ныгытучы процесс. Шуңа күрә мин шул проектка әлбәттә, минемчә, ул иң мөһим проектларның берсе. Чөнки безнең балалар шулай ук сәләт мөхитендә, сәл кыш вакытында гына килеп түгел, алар инде менә туганнан бирле, балачактан бирле шул сәләт мөхитендә үсә алалар. Һәм шушы мөхит алар өчен гади, менә әбигә авылга кайткан шикелле, безнең балалар бакчасына күбесе бергә йөриләр, чөнки бер елда туганнар бик күп булган. Һәм менә алар балалар бакчасында көн сайын календарда менә шундай галочка куеп көтеп торалар.
Әни, хәзер биләргә 2 көн калдымы или 3 көн калдымы? Менә без сезнең белән иҗат турында сөйләшеп алдык, гаиләләр турында сөйләшеп алдык һәм иҗат темасы барыбер ничектер үзен җибәрми һәм нәкъ шушы Сәләт биләр форумга кайткач, ул бит инде һаман ничектер тарихка әйләнеп кайтасын шикелле. Лесна апа, менә сезнең үзегезнең иң яраткан җырыгыз бармы, берәр үзегезнең иҗат иткән җырлар арасында? Иң яраткан җырымны әйтеп булмый инде, сиңа дигән җыр бар. Мин аны менә шул Сәләттә булган беренче елларда иҗат иткән идем. Аны сирәк башкарам мин, ләкин менә күптән түгел генә мин аны яңадан bir kişiye de başkardım da Күңелгә керде инде шул. Күңелгә керде, әйе. Бик ни ул смело шундый. Әйдер шул җырның берәр өлешен ишетик әле бергә. Сиңа диеп җыр чыгардым, кояштан алып курай нурлар белән исемеңне. Dünyaga yazdım şulay dağla Narlı jarım sen ağına sen bulmasan tana Sena jırlayanlar sena hildir songa kaldım kişer Ой, шундый шәп булды Лесна. Мин хәтта кос тәннәре чыкты. Бу Гөлназ апа Гарипованың сүзләре иде. Ул мин бик якын дустым. Бүгенге көндә дә электә һәм Гөлназ апа инде күңелемдә булган бөтен уй кичерешләрне 5 минутта шигырьгә әйтте. Менә бит анысы да Сәләт. Анысы менә Сәләт. Башкача булган Дилара апа Якубова белән әйдәле язык дип. Менә аның рәхәтлеге шунда. Син ничектер үзеннән үзе түгел, ә менә берлектә, рәхәтлектә, дуслыкта иҗат итәсең. Менә шундый безнең булды яшьлек, бүгенге көндә дә шулай дәвам итәбез без. Бик яратабыз. Чыннан да Сәләт чөнки берләштерә һәм яңа мөмкинлекләр, яңа шәхесләр белән очрашу мөмкинлеге бирә. Һәм нәкъ монда иҗат туа да инде. Бик зур рәхмәт Лесна апа, шундый рәхәт булды син белән аралашу. Хәзер инде безнең шулай ук иҗади чыгыш бар. Без сезгә аны карап китәргә тәкъдим итәбез. Sərkəşlər bilən Qarşına gələn Yerək türündə Sələt ajan Sigiz dünyada Sigiz düz qurəm Nurga köməlgən Sələt yağır Sigiz dünyada Sigiz düz qurəm Nurga köməlgən Sələt yağır Qıfır gəlir Sələm sin adi Yılmayı batar Sələt ajan Sigiz dünyada Sigiz düz qurəm Nurga köməlgən Sələt yağır Sigiz dünyada Sigiz düz qurəm Nurga köməlgən Sələt yağır Сәләт яғыр. Шундый рәхәтләнеп тыңлап утырдым бу җырны. Аеруча минем яраткан беренче сәлкеш булып барган Сәләт Рухия таланы башкарды. Әйдәгез әле аларга көчле итеп алкышлап алыйк. Һәм аларга әлбәттә безнең алыштыргысыз Тимур абый Тарасов ярдәм итте. Шулай ук Тимур абый бик зур рәхмәт сиңа, сәламнар юллыйбыз. Әйдәгез әле карыйк әле тагын кемнәр безгә сәламнар кыталар җибәрәләр икән. Беренче чиратта әлбәттә безнең Сәләткә 30 ел булу хөрмәтеннән язучы
Төрле котлау сүзләре бар монда. Мәсәлән, монда язганнар. Быел мин беренче тапкыр булдым сәләттә. Ул булды шундый җылы, күңелле. Анда мин яңа дуслар таптым. Бик рәхмәтле әйдәманнарга, сәркешләргә һәм әлбәттә бар җитәкләргә. Алар бик тырыштылар безнең өчен. Җырлар ишетәсе, бийсе килә. Мин бик шатмын шундый сәләт проекты булуңа. Сәләт 30 еллыгың белән сине дип язалар. Рәхмәт бик зур шундый җылы сүзләрегез өчен. Сәләткә 30 түгел, тора-бара 100 елда булыр һәм сәләт үсәр дигән теләктә калабыз. Тагын язганнар монда. Шулпан исемле безнең караучыбыз. Сәләт мин өчен күңелдән туган көнең белән котлыйм. 30 ел инде син сәлкешләргә, әйдәманнарга, бу җитәкләргә һәм башка бик күп кешегә шатлык китерәсең дигән. Менә безнең караучыларга шатлык китерә микән һәм гомумән сәләт нинди хисләр бирә сезгә? Шулай ук языгыз әле комментарийларга оялып тормагыз. Сәлам сәлкешләр дип яза безгә Мәрьям. Бу җәйне барыгызга да күңелле итеп үткәрергә телим. Сәләткә баручыларга күп уңышлар телим. Үзегезнең барлык хыялларыгызны үтәргә тырышыгыз. Хәзер булган сәләтләрегезне күрсәтергә оялмагыз, чөнки алар сезгә гомер буе кирәк булырга мөмкин дип язалар. Чынлап та сәләт дөресен әйткәндә бик күп мөмкинлекләр ача монда булган һәрбер кеше, чөнки син танылган остазлардан төрле белемнәр аласың. Яңа дуслар табасың һәм гомумән сәләт мөмкинлекләр мөхите дип юкка гына әйтмиләр. Һәм биредә безгә мөмкинлекләр бирүчеләргә дәйдәк зәле рәхмәт әйтеп китик әле. Чөнки форумны оештыруга бик зур өлеш керткән кешеләр бар һәм аларны да искә алмыйча булмас. Беренче чиратта ул әлбәттә безнең Татарстан Республикасының яшьләр эшләре министрлыгы. Бик зур рәхмәт аларга, аларның ярдәме белән безнең форумнарыбыз тормышка ашырыла. Һәм шулай безнең партнерларыбызга килгәндә ул да булса алдынгылар хәрәкәте. Шаян ТВ балалар телеканалы. Сәләт Стор киемнәр кибете, менә безнең матур футболкаларыбыз, матур киемнәребезне шулай ук Сәләт Стордан үзегезгә дә ала аласыз. Шулай ук Созвездие йолдызлык фестивале, Яшьләр академиясе, Яшьләр дипломатия академиясе шулай ук безгә бик зур ярдәм күрсәтә. Һәм Алабуга политех шулай бик зур рәхмәтләрне һәм сәламнарны сезгә изге биләр җиреннән юллыйбыз. Рәхмәт сезгә безне оештырырга, безгә яңа мөмкинлекләр ачарга, зур мөмкинлекләр биргән өчен. Һәм инде шушы рәхмәт сүзләре белән безнең бүгенге эфирыбызны да төгәллим. Ләкин без сезнең белән озакка саубуллашмыйбыз. Киләсе форумнарда да тагын ышанырбыз, күрешәчәкбез дип. Һәм инде бер кайчан да онытмагыз, сәләт һәр вакыт сезнең белән сезнең җаныгызда. Әгәр инде сез аны шәһәрдә яки башка бер төбәктә, башка җирдә сагынып куясыз икән, димәк сез һәр вакыт җанлы сәләт эфирын кабыза алачаксыз. Һәм без сезгә сәләтне түкми-чәчми, ничек бар шулай итеп матур итеп күрсәтербез. Шуңа күрә мин сезнең белән саубуллашмый, нибары киләсе очрашуларга кадәр дип калам. Тиздән күрешербез. Пока-пока.